Олысы да, кішісі де яңа ел бәйрәмнәрен түземсезләнеп көтеп ала. Декабрьгә керү белән өйләрне бизи башлыйбыз, түргә урман гүзәле, яшел чыршы кереп утыра. Райондашларыбыз бәйрәмгә ничек әзерләнә икән? Гомумән алганда без яңа елга әзерләмибез. Яңа ел инде ул гаилә бәйрәме. Инде безнең гаиләдә көн саен бәйрәм. Инде чыршыга килгәндә, чыршыны без шан чыршыны бизибез. Инде һәм иң мөһиме кыш бабайны көтәбез. Чыршыны каян аласыз? Чыршыны сатып алабыз. Көтәм яңа ел, минем дусларым, балаларым бар. Рәхәтләнеп, яңа елны барыбер үзебезнең шул яшемә караганда рәхәтләнеп яңа елны көтеп, иркенеп, яңа елда утырсак ие, балаларым белән бергә булсак ие, сәламәтлек бирсен ие дип телим. Елку поставили настоящую, не искусственную. От Нового года не знаю. Ждем самого лучшего всего. Настоящую, чтобы запах был в квартире. Ну, пока не готовимся, работаем. Пока вот работа. Яңа елга инде кәефләрне күтәренке. Үз-үзеңне алдан уже әзерлисең. Кәефләр күтәренке булсын. Чыршы натуральный. Исе чыгып тора торган булсын, оннан соң мин аны нигә чиләккә суга утыртып куям. Ул үсеп китә, яшәреп китә, шишкалары килеп чыга. Бик матур булып утыра елка. Барлык халыкларга да исәнлек, сәламәтлек телим, яңа елны күңелле генә итеп каршы алсыннар. Зур олыларча итеп әзерләнәбез инде. Нәйтеге аныклар килүгә инде, күчтәлешләр олабыз инде. Аннан соң чыршылар bizәдәге инде искусственный гына булса да инде үзебезнең көебезне, үзебезнең күңелебезне үзебез күтәргә тырышабыз инде. Яңа елдан һәркем ниндидер мөгъҗиза көтә. Изге теләк ниятләребез, чынга ашмастай хыялларыбыз да чынга ашсын иде. Бәйрәм һәркемгә куаныч, көтелмәгән шатлыклар алып килсен. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.